Яшелүзәннең Мирас балалар ял итү лагерында Крәшин балалары өчен оештырылган смена үз эшен тамамлый. Килә булып төзелә. Килә булып төзелә. Алдыгызга төшәр идем алма булып төзелә. Алдыгызга төшәр идем алма булып төзелә. Тугай да сарый тугай һаман шулай безгә соклана. Менә инде сизелмичә дә сменабызның соңгы көннәре килеп җитте. 18 көн, 78 бала, 14 төрле районнан һәм аларны бары тик бер генә теләк берләштерә. Крәшин культурасын тирәнтен өйрәнү, крәшиннәрнең гореф-гадәтләре белән танышу һәм җәйне онытылмаслык иттереп, уздыру. Ризыгызда икмәк белән авыз итегез. Отрядның исеме нәкъ шулай ук Табик Мәк дип атала. Үсеп җиткәч таралышты кош балалары кебек. Җырлар шаяганы дуслар барыбыз бергә чакта. Озакламый таралырбыз төрле якка. Без искәннәрсә шатланыр кебек. Үсеп җиткәч таралышты кош балалары кебек. Җырлар шаяганы дуслар барыбыз бергә чакта. Озакламый таралырбыз Беренчедән, бик зур рәхмәт чакырган өчен. Шуның хәтле зур тантана, зур бәйрәм бүген сезнең матур иттереп үткәргә язсын. Икенчедән, менә монда әйтеп киткәннәр инде, гореф-гадәтләребезне без сакларга тиеш. Шуңа күрә менә бу зур матур смена, ул инде менә аның төп максаты шул булыр дип уйлыйм инде. Что время пролетело очень быстро и не хочется расставаться, но смена завершается. Я уверен, что вы будете приезжать сюда еще раз и еще раз. Мы все были детьми, мы точно так же, как вы росли, также были в лагерях, условия были немножко попроще, были палатки. С большой долей вероятности могу вас проинформировать, что это будущие народные артисты нашей республики. Biz bir lager, injakşılardan Qarşı aldı tüti, belende deyler Allah bit biznen, Qarşı atılar